Hörmətli televizor qaraşçılarыбыз, jırlı bölək tapşırığına kelib erişkən qutlау хатларында sizning huzurunuzga яңгыратырбыз. Байлар собасында яшәүче Алмөхәммәтова Наҗия Хәсәнша кызын туган көне белән котлыйбыз дип башлана тәбрикләү хаты. Хөрмәтле дустыбыз Наҗия, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Сәламәтлекнең ныгы, гомернең озыны, бәхетнең чиксезлегенә насыйп булсын. Һәр туган таңга сыйнып, мул тыныч тормышта, якыннарыңның, иң кадерле кешеләреңнең, балаларыңның, оныкларыңның күңел җылысын тоеп яшә. Бәхетең гомерлек булсын. Синең ягымлы карашың, мөлаем йөзең, һәр вакыт ачык йөзле, тәмле телле, киң күңелле, эчкерсез булуың күңелләрдә сиңа карата соклану хисе уята. Сиңа киләчәктә дә тыныч, мул тормыш, күңел тынычлыгы, Флорид авый белән тигезлектә яшәвеңне телибез. Күпме булса җирдә изге теләк без телибез сиңа барсында. Ап-ак карлар кебек бәхет яусын туар көннең һәрбер таңында. Синдергәндер шатлыгы, киендергәндер сагышы, шулар белән үчәнәдер гомерләрнең агышы. Барчабызга телик саулык, кыен чакта булыйк терәк, мәңге дуслар булып яшик, бездә сиңа шул теләк. Һәр гомернең кышы көзе була, ә синеке һаман җәй килеш, кешелегең сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Зур хөрмәт белән Шикша улыннан Гөлсия дустың, балаларым, оныкларым, бу теләкләргә байлар сабасыннан Гөлия гаиләсе дә кушыла диелгән котлау хатында. Хөрмәтле Наҗия Хәсәнша кызы, туган көнегез котлы булсын. Сезгә иң изге теләкләребезне юллап калабыз. Бақыт ул қадірлерін білігіз, кең күңілден тілеклеріне бізден қабыл итегіз. Бізді өмір зур бақыт ул қадірлерін білігіз, кең күңілден тілеклеріне бізден қабыл итегіз. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта өтсін өмір юлларыбыз, тазалықта, байлықта. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта өтсін өмір юлларыбыз, тазалықта, байлықта. Сережа! Ой, дорогой! Өстірген гүлләрігіз, таң нұрдай аяз болсын келесі күннәрігіз. Салқынларда тик солмасын өстірген гүлләрігіз, таң нұрдай аяз болсын келесі күннәрігіз. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта өтсін өмір юлларыбыз, тазалықта, байлықта. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта өтсін өмір юлларыбыз, тазалықта, байлықта. Тұрмыш нұрлы, тұрмыш матур, яқты болсын көңіллер. Жырларымызда бир бездә озын булсын өмерләр. Тұрмыш нурлы, тұрмыш матур, яқты болсын күңелләр. Жырларымызда бир бездә озын булсын өмерләр. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта өтсін өмір юлларыбыз, тазалықта, байлықта. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта өтсін өмір юлларыбыз, тазалықта, байлықта. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта өтсін өмір юлларыбыз.
yollarımız tazalıkta, baylıkta, baflıkta, şatlıkta, esenlikte, sağlıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta. Baflıkta, şatlıkta, esenlikte, sağlıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta, baflıkta, şatlıkta, esenlikte, sağlıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta, baflıkta, şatlıkta, esenlikte, sağlıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta, baflıkta, şatlıkta, esenlikte, sağlıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta. Boylar sabasında yaşavşı Nugmadova Alfiya Xabir kızın 60 yaşlık юбилейи bilen kutlayız. Kadirli apayım, kadirli biz. Seni көркәм бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, нык сәламәтлек, бетмәс төкәнмәс шатлык, гаилә бәхете телибез. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше үзе тудыра. Син үз бәхетеңне үзең тудырып, иреңә, балаларыңа да өлеш чыгардың. Рәхмәт сиңа һәр вакыт якты йөзең, тәмле сүзләрең белән каршылаганың өчен. Киләчәктә дә ул хазинәңнең шишмәсе саекмасын, бәхетенә авырлыклар килмәсен. Балаларыңның, оныкларыңның шатлыкларына куанып, озын гомер кичерергә язсын. Апай, син жизни өчен хөрмәткә я тормыш иптәше, балаларың өчен яраткан ана, оныкларыңа яраткан әби, туганнарың өчен яхшы киңәшче булышчы. Кадерле без. Алга табада кайга күрмичә, балаларыңның, оныкларыңның хөрмәтен, яратуын тоеп, бәхет кочагында жизни белән тигезлектә яшәвеңне телибез. Сикемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Һәр вакыт хәзерге кебек ачык йөзле, киң күңелле, сәламәт бул. Килер көннәрдә киләчәккә үмитле хыяллар белән карап, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, тигезлектә балалар игелеге күреп, оныкларга куанып, аларның ягымлы карашларына синеп яшәргә язсын. Бала чактан килгән хисләрдән букет ясап күңел турында бүләк итәбез бүген апай сиңа үз бәйрәмең туган көнеңдә. Ялан тәпи йөргән сабый чактан зур ышаныч булдың яныбызда, әлдә син безнең өчен кызганмыйсың төсле җаныңда. Рәхмәт әйтәм әти әниемә, синең кебек туган биргәнгә, күңел сиңа аша шатлык булса, көтмәгәндә борчу килгәндә. Шаугыр килеп бергә үскән икән, таралыштык төрле якларга. Бүген менә сиңа хат юллыйбыз үз бәйрәмең белән котларга. Тугансың син язгы матур көндә, әллә шуңа күңелең тулынас, тагын бик күп тапкыр бу шатлыкны кабатласа икән ямьле яз. Гомер юлың сикәлтәсез булсын, озата барсын аны тигезлек, күңелеңә җылы биреп торсын балалардан күчкән игелек. Котлы булсын синең туган көнең. Теләк телибез сиңа бер кочак, озак еллар безне дәшеп торсын, синең нигез җылы йорт учак. Бәйрәмең белән котлап әниебез Гөлия, барлык туганнар исеменнән сеңлең Гөлфия. Хөрмәтле Әлфия Хабир кызы 60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Исәнлектә, саулыкта, балалар игелегендә яшәргә язсын сезгә. Булсыннар дип, телизге теләген, әткәйен көсөеп биргән безгә, гомер дигән олы бүләген. Әткәйен көсөеп биргән безгә, гомер дигән олы бүләген. Бер карында яшәп көче алып, якты дөньяларга туганбыз, кайгы шатлыкларны уртак итеп, көче алып, якты дөньяларга туганбыз, кайгы шатлыкларны уртак итеп, ике бертек газиз туганбыз. Кайгы шатлыкларны уртак итеп, ике бертек газиз туганбыз. Мине елмайсам көләш нурлар сибеп, син дә апам бергә көләсең. Түремдәге серләремне тик син генә бары беләсең. Йөрәк түрендәге серләремне тик син генә бары беләсең. Бер карында яшәп көче алып, якты дөньяларга туганбыз, кайгы шатлыкларны
шушы дөньяларда апа сеңел булып яшәве. Ғазизім деп сиңа қолымы сузам, қадірлім деп сендә дәшәлі. Ғазизім деп сиңа қолымы сузам, қадірлім деп сендә дәшәлі. Бір қорында яшәу күші алып, яқты дүнияларға туғанбыз. Қайғы шатлықларны ортақ етер, ике бөлтік ғазиз туған біз. Бір қорында яшәу күші алып, яқты дүнияларға туғанбыз. Қайғы шатлықларны ортақ етер, ике бөлтік ғазиз туған біз. Қайғы шатлықларны ортақ етер, ике бөлтік ғазиз туған біз. Ике бөлтік ғазиз туған біз. Исәнмесез, хөрмәтле телерадио компания хезмәткәрләре. Сезгә эшегездә зур уңышлар, гаилә бәхете, саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Бүген, ягъни 7 март көнне байлар сабасында яшәүче безнең өчен кадерле булган әниебез Гайбадуллина Резидә Багыйс кызының үзенә генә хас гомер бәйрәме, туган көне, 55 яше. Җир йөзендә иң азиз, киң күңелле, ярдәмчел, без балаларын дип эзләп торучы әниебез. Сине ихлас күңелдән матур юбилеяң, 55 яшең белән котлыйбыз. Кадерле без, сиңа байлыкның ныгын, шатлыкларның иң зурысын, бәхетнең нурлысын, озын гомер, күңел тынычлыгы, әтиебез белән мул тормыш телибез. Синең янәшәңдә безгә тыныч һәм рәхәт, һәр чак бәйрәм синең белән. Бу дөньяда җылы уябыз, тату гаиләбез, дәрәҗәбез, кадеребез бар икән. Булар барысы да синең тырышлык. Күңел җылың, тормышны ихлас сөюң белән төзелгәндер. Авырлыкларны зур сабырлык белән җиңәргә дә, тормышта сынмаска, сыгылмаска да син өйрәттең безне. Күңелең гаҗәеп нечкә, сизгер, нәзакәтле, киләчәктә дә мәңге сүнмәс кояшыбыз булып, озын-узак яшәргә Ходай насыйп итсен. Чөнки бергә булсак, язгы ташулар күңелләрне айкамас, җәйге шеллә җаннарны көйдермәс, көзге ачы җилләр сизелмәс, кышкы бураннар әйләнә тирәбездә бөтерелеп кенә уйнар. Дөньяның бар матурлыгын синең балаларыңа, оныкларыңа, гаиләбезгә карата рәхим шәфкатеңә телибез, әни. Мәңге яшә, әни, авырмыйча, сер бирмичә искән җилләргә, олы куанычлар, мул һәм имин тормыш юлдаш булсын сиңа килер көннәргә. Күр син бездән бары игелекләр, борчу мәшәкатьсез гомер ит. Сулар һава, эшәр сулар кебек, син бит безгә һәр чак кирәк бит. Көннәрең шатлык белән үтсен, кайгы хәсрәт күрми, әтиебез белән пар канатлы булып, без балаларыңнан кадер-хөрмәт күреп, оныкларыңның куанычын тоеп, тормышыбыздан ныклы терәк булып, һәр туар көнгә синеп, рәхәттә яшәгез. Безне кадерләп үстергәнегез, кеше иткәнегез, үз юлыбызны табарга булышканыгыз, яратып кайгыртканыгыз өчен мең рәхмәт сезгә. Әни дип әйтер кешең булу, нинди шатлык бит ул, зур бәхет. Гел яшәргә ясың иде шулай, әни диеп, назлап эндәшеп. Иң изге теләкләр белән әтиебез Рушан, улың Разил, кызың Разилә, киявең Алмаз, киленең Айсылу, оныкларың Тамирлан, Азамат, Зәринә. Бу теләкләргә кода-кодагыйларың барлык якыннарың да кушыла. Хөрмәтле юбиляр, без дә сезне үзегезгә хас булган бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, бәхет, шатлыклар теләп калабыз. Рәхмәтем шиксез
хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, сез җырлы бүләк тапшыруын карадыгыз. Барлык туган көн ияләренә исәнлек, саулык, бәрәкәтле, мул тормыш теләп калабыз. Исән сау булыгыз.